Занятие седьмое. На седьмом занятии вы узнаете, как рассказать о своей семье, как спросить о возрасте, о делах. Научитесь использовать формы категории притяжательности. Минем анием Моя мама живет в деревне. Минем Этиемнен Исиме Тахир. Моего отца зовут Тахир. Сининг Гайленг нища кеши бар Сколько человек твоей семье? Сининг Опаларанг Яки Обыларанг Барма. У тебя есть братья или сестры? Этим оулдаеши. оулдаяший. им де оулдаяший. Мой отец живет в деревне. Мама тоже живет в деревне. Сининг Онинье Ниша еш минем энииме или ешь тулда. Сколько лет твоей маме? Моей маме исполнилось пятьдесят. и исеме Ильхам. Ала утазбиш ешь. Моего брата зовут Ильхам. Ему тридцать пять лет. Опам мектепте ишли. Опамнын узгайлесы Себар. Иринан и Хабир, Оларнан и балалары Бар. Сестра работает в школе. У моей сестры есть своя семья. Ее мужа зовут Хабир. У них двое детей. Минем Эбием Бар. Амазит Мешья Штулды Инды. Ульхазер У меня есть бабушка. Ей уже исполнилось 70 лет. Она сейчас на пенсии. и исыме Закир, улда пенсии де. Деда зовут Закир, он тоже на пенсии. Хазер сагат Нища. Сколько сейчас время? Сагат Сигис. Хазир Иртэнгис Сигис. Время восемь. Сейчас восемь утра. Син сагат Нища де ты во сколько встаешь? Мин сагат алтыда трам. А сигзинчи яртыда институтка китем. Я стаю в шесть часов, а в половине восьмого ухожу в институт. Киша мин институттан кындызгы сагат иште койттым. Вчера из института я вернулся в три часа дня. Дәресләр сәгать ничәдә бетте? Алар эш туларга 15 минутта бетте. Во сколько закончились уроки? Они закончились без три. Эш туларга 10 минут. Без 10 минут 3. Биш туларга егерме минут. Биз двадцати пять. Уника туларга егерме биш минут. Биз двадцати пяти двенадцать. Сагат Института дереслер башлана. Время восемь. В институте начинаются занятия. У йортада бренча бренче лекция бт. В половине десятого заканчивается первая лекция. Унынче ун минут. Десять минут десятого. Ун ун биш минут. Пятнадцать минут одиннадцатого. Униканче егерме биш минут. Двадцать пять минут двенадцатого. Хазер сагат нища. Хазер сагат уника. Институтта икенче лекция бетте. Сколько сейчас время? Сейчас время двенадцать. В институте закончилась вторая лекция. В половине третьего я ухожу домой. Энниэн сагат Во сколько встает твоя мама? Аулда ир тетралар, улында сагат биш тетра в деревне встают рано. Она встает уже в пять часов. Кошан института Дереслер Башлана. Во сколько начинаются занятия в институте? Олар сагат Башлана. Э кошан бетелер. Гадати олар ишинши йортуда бетелер. Они начинаются в 8 часов. А когда заканчиваются – обычно они заканчиваются в половине третьего. марат сәгат сигіз тулрға ум биш минут инде син институт соңға класың бит марат время уже без пятнадти восемь ты же опоздаешь в институт юк әней мин тиз барам ум биш минутта барып жеәм нет мамы. Я пойду быстро и дойду за пятнадцать минут. Ярар Хаирлию. Ладно, счастливого пути. А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Минем аниеем яши. Минем этием исеме тахир. Синең гаиләңдә ничә кеше бар? Синең апаларың яки абыйларың бармы? Әтием авылда яши, әнием дә авылда яши. Синең әниңә ничә яш? Минем әниме 50 яш тулды. Абыемның исеме Ильхам. Аңа 35 яш. Апам мәктәптә эшли. Апамның үз гаиләсе бар. Иренең исеме Хабир. Аларның ике балалары бар. Минем әбием бар. Аңа 70 яш тулды инде ул хәзер пенсиядә. Бабамның исеме Закир. Ул да пенсиядә. Хәзер сагать ничә? Сагать 8. Хәзер иртәнге 8. Син сагать ничәдә торасың? Мин сагать алтыда торам. Ә 8-нче яртыда институтка китәм. Кишем мин институттан көнүзги сагать 3-та кайттым. Дәресләр сагать 2-дә битти. Алар иш туларга 15 минутта битти. 3 туларга 10 минут. Биш туларга 20 минут. 12 туларга 25 минут. Сағат сигіз. Институтта дәреслер башлана. Унынчы яртыда бірінчы лекция біте. Унынчы ун минут. Ун бірінчы ун биш минут. Ун икінчы биш минут. Хазір сағат нише? нише? Хәзер сәгать унике. Институтта икенче лекции бетте. Өшінші яртыда мин иге қойтып китем. Әниен сәгат нишәдә тұра? Ауылда иртә тұралар, ол енді сәгат биштә тұра. Қошан институтта дәреслер башлана. Алар сәгат 8-дә башлана. Ә кайчан бетәләр? Гадәти алар 3-нче яртыда бетәләр. Марат, сәгат 8 туларга 15 минут инде. Син институтка соңга каласың бит. Юк, әни, мин тиз барам. 15 минутта барып җитәм. Ярар, хәйерле юл. Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. Бу минем гаиләм. Безнең гаиләбездә җиде кеше бар. Минем әбиемнең исеме Соня. Әбием эшләми, ул пенсии инде. Бабамның исеме мөхәммәт, Ул да пенсия Әтием заводта эшли. Минем әтием инженер. Аның исеме Гали. Әнием укытучы, ул мәктәптә эшли. Ул башлангыч сыйныфларны укыта. Абыемның исеме Вәли. Ул укымый инде. Хәзер ул шофёр. Машинада эшли. Сиңлем Асия әле мәктәптә генә укый. Ул кичкенә. Хәзер ул 5 сыныфта. Асия әйбәт укый. Ә исемем Марат. Мин студент. Институтта окуйм. Мин беренче курста тарих факультетында окуйм. Гаилә. Әти, әни, бабай, әби, абый, апа, эне, сеңел, сәгать, исем. Семья, папа, мама, дедушка, бабушка, брат, сестра, братишка, сестренка, время, часы, имя Туларга, Сонга КОЛЫРГА. наполняться, опаздывать, Ирте, Сон Хазир, Гадати, Башлангыш, Рано, Поздно, Сейчас, Обычно, Начальный. Инде, Бит, Яки, Уже, Ведь, Иди. Çeviri ve Altyazı M.K.